Муниципалитетларның эш тәҗрибәсен өйрәнергә һәм аны практикада кулланырга. Ширмешән районында вице-премьер Уасыл Шайхразиев туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы темасына багышланган эшлекле киңәшмә үткәрде. Мәктәпләрдә телләрне укыту, балалар бакчаларында милли тәрбия бирү, районнар һәм автономияләрнең милли республикалар белән турыдан-туры элемтәләре игътибар үзәгендә булды. Ширмешәннән хәбәрчебез репортажы. Ивашкин авылында шуаш гадәтләрен, традицияләрен һәм мәдәниятен инде берничә гасыр саклыйлар. Элегрәк җырлап биргә, милли аш-су белән сыйланырга ачык һавада җыелсалар, хәзер заманча авыл клубында очрашалар. Техника мы, конечно, не умеем. У нас в Акире одна бабушка только умела. Ну, приблизительно вот так вот. Мәдәният йортының үзендә дә тарих сулышы сизелә. Борынгы кием салым, танылган чуаш язучыларның басмалары саклана, китапларга да сорау зур. Өлкән яшьтәгеләрне, халык иҗатына яшьләрнең дә тартылуы сөендерә. Җирле милли ансамбльгә берничә буын вәкиле йөри. Лет 35 точно вот выступают. У нас вот все с конторы все люди там выступали. И сейчас вот традиция идет хорошо. Әкият балалар бакчасында 83 бала татар, рус, чуаш телендә аралаша. Кунаклар белән дә иш телдә исәнләштеләр. Район күп милләтле. Биредә татарлар, руслар, чуашлар, мордвалар яши. Эшлекле киңәшмәдә барлык милләт вәкилләренә балаларны үз телләрендә укыту һәм тәрбияләү мөмкинлеге турында сөйләштеләр. Район буенча 1204 мәктәпкәчә яшьтәге бала исәпләнә. Шуларның 674 бала бакчаларында мәктәпкәчә төркемнәргә йөри. Тәрбияләүчеләрнең бакчаларда шушы төркемнәрдә тәрбияләүчеләрнең 47,6% татар, 31,2% руслар, 18,13% чуашлар, мордвалар һәм башка милләт вәкилләре. Барлык сөйләшүләр, докладлар, хезмәтләрне алып барысының барысы да татар телендә, и шушы вакытта 62%. Бүтән районда моның өчен миллиард бирергә була, сезнең районда моның өчен бу эшләп бетерелмәгән эш әле ханда. Барырга кирәк. Ширмешәнлеләрдән тыш, Леногорский, Яңа Шишмә, Әлмәт районнары башкарма комитетлары вәкилләре дә үз эшләре турында хисап тотты. Вице-премьер Уасыл Шайхразиев, Мәгариф, Мәдәният, Татарстан халыклар ассамблеясе һәм иҗтимагый палата вәкилләрен тагын бер кат милли тәрбия эшендәге юнәлешләрне игътибар белән анализларга чакырды. Мондый очрашуларга Казанда республика көндә йомык ясау күздә тотыла. Борис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы.